Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүгенге чыгарылышта сезгә атна дәвамында татар дөньясында булган кайбер вакыйгаларны күрсәтербез. Сезнең белән мин Эльвира Хөснетдинова. Павлодар өлкәсенең татар-башкорт иҗтимагый мәдәни үзәге хисап конференциясында узган елга йомгак ясады. Узган ел татар һәм башкортларның мәдәни мирасын, тарихын һәм телен саклауга, шулай ук мохтаҗларга ярдәм итүгә юнәлдерелгән күп эш башкарылган. Нәтиҗәләр һәм киләчәккә планнар. Әдилә Төхбәтова сюжетында. Без дә татар-башкорт мәдәни үзәгендә башкарган эшләргә нәтиҗә ясарга тиешбез. Әйдәгез, күптән эшләргә курсларык. Павлодар өлкәсенең татар-башкорт иҗтимагый мәдәни үзәге 1990 елдан үсешен алып бара. Берләшмәнең төп бурычлары татар һәм башкорт халыкларының телен, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклау, яшьләрдә ватанга мәхәббәт һәм өлкәннәргә карата хөрмәт тәрбияләү. Конференция барышында үзәк эшчәнлегенең төп моментлары билгеләнде. Ел инде билгеле бик авыр булды. Тулысынча бөтен план буенча язылган эшләребез үти алмадык. Шулай булса да без тырыштык. 2022 елга безнең планнарыбыз язылган. Үзебезчә кызык кына барырга тиеш һәм ул планнарны үтәргә тырышырбыз. Үзәктә өлкәннәр һәм әниләр советы, яшьләр канаты, Сөембикә, татар шигъриятен яратучылар клубы эшли. Татар һәм башкортларының иҗади мирасын Шишмә вокаль-хореографик ансамбле, Мирас һәм Ялкын яшьләр вокаль һәм бию ансамбльләре күрсәтә. Шишмә ансамбле 1988 елдан бирле эшләп килә һәм бүгенге көндә дә кунакларны матур номерлары белән куандыруын дәвам итә. Чара барышында үзәк активистларын, татар халкының мәдәниятен һәм телен үстерүгә зур өлеш керткән кешеләрне хөрмәтләү тантанасы узды. Аларның һәр кайсы үз исемен ишетеп, игътибар күрсәткәннәре өчен бик рәхмәтле булды. Мәсәлән, Галия Нигъмәтулла кызы инде 17 ел дәвамында үзәктә барлык теләүчеләрне гарәп графикасына өйрәтә. Мен 2005 елны как раз Марика тапшырган вакытны мен Казанда Мөхәммәдия мәдрәсәсен бетереп кайттым. Миңа тапшырдылар. Аллага шөкер, кем теләкләре бар, йөриләр, не только татарлар, казаклар да йөри, урыслар да булды. Хәзер яшьләр миндә укыганнар гарәп графикасын, Коръән укырга беләләр, тәҗвид белән дөрес укырга беләләр, әлхәмдүлилләh. Бүләкләнүчеләр арасында Ялкын ансамбле җитәкчесе Лариса Муселиус та бар иде. Аның җитәкчелегендә бию коллективы 24 ел дәвамында үз тамашачысын сәнгать белән сөендерә. За эти годы в репертуаре коллектива танцы, в первую очередь, конечно, казахские, татарские и башкирские. За этот большой период очень много было выездных концертов, праздничных концертов, выступления на Сабантуе. Павлодар өлкәсенең Казакстан халыклары ассамблеясының милли яңарыш мәктәбе каршында татар-башкорт бүлеге эшли. Дәресләрне үзәк активисты, өстәмә белем бирү педагогы Майя Иванова алып бара. Безнең үзәктә без яшьләрне чакырабыз, анда без биебез, туган телне өйрәнәбез. Безнең яшьләр төрле чараларга катнашырга тырышалар. 2021 ел эчендә берләшмә тарафыннан бик күп чаралар оештырылды. Иң зур эш хәйриячелек буенча башкарылган. Татар сәүдәгәре меценаты Габделфаттах Рамазанов истәлегенә һәйкәл куелган. Ул 1905 елда Павлодар өлкәсендә беренче таш мәчет төзегән. Ак мәчет бүгендә дин татучыларны кабул итә. Истәлек плитәсен куюда Биктимир Сучбакиев ярдәм итте. Я хочу сказать большую благодарность жителям города Павлодара, которые собирали эти деньги на постройку этого камня. Всем людям, которые собирали, бабушкам, которые свои пенсии отдавали. Моннан тыш ел арасында берләшмә рәисе Рөстәм Мазгутовның финанс ярдәме белән мохтаҗ гаиләләргә, шулай ук ветераннарга һәм пенсионерларга ярдәм күрсәтелде. Киләчәктә үзәкнең планнары татар һәм башкорт халкының мәдәни мирасын үстерүгә һәм саклауга, шулай ук яшьләрне үзәккә актив җәлеп итүгә юнәлдерелгән. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Павлодар шәһәре, Казакстан. Хәзер юлыбыз Мордовиягә. Республикада 119 милләт вәкиле яши. 45 мең татар исәпләнә.
Милләттәшләребез хөкүмәт эшләрендә мәшгуль, арада спортчылар, эшмәкәрләр шактый. 50 татар авылы бар. Киләсе елга Ләмбрә районы Аксен авылында Бөтенроссия татар авыллары Сабан туен каршы алырга әзерләнәләр. Бүген без Мордовия татарларының якташлар милли-мәдәни мөхтәрияте эшчәнлеге белән танышырбыз. Мордовиядә милләттәшләребез борынгыдан ук яши, гасырлар дәвамында төрле җирләрдән килеп урнашканнар. 16 гасырда татарларның аеруча күп торак пунктлары калкып чыккан. Ул хәрби стратегик шәһәр Темников белән бәйле. Татарлар хәрби хезмәттә була, алар арасында князьләр, морзалар. 1639 елда монда Темникуннан китергәннәр служилый татарларны, кайсы Россияның границаларын саклаганнар килүчеләреннән набеги кочевников. Монда элгәре Саранский булмаган, булган Атимар застава. И шанда куйганнар тагын 10 застава татар халыгыннан. Ләмбре, Черемиш, Ширбак, Пинзе, Аксюн, и шал туруда татарлар торганнар. Безнең тарихыбыз бик зур. Без обязаны тарихмустакларга, яли бездә татарга безнең историябызны. Пионерларга булдык, дибары, вот безнең история. Балалар хәзер бар йөри без, вот телефоннар беләр, алар аңгартсыннар. Безнең әбиләр, бабалар по телефоннар тордылар. Телефоннар тордылар, шулай шуды белән. Мордовия Республикасы татарларының мәдәният йортында бөтен тарихыбызны кулачлаган музей бар. Биредә фотоаппаратның гына да әллә ничә түрен күрергә мөмкин. Документлар, фоторәсемнәр, китаплар. Документлар аша Мордовиядә татар милли хәрәкәтенең барлыкка килүен дә күзәтәбез. 1990 елларда халыкның үз аңы күтәрелә башлый. Республикада беренче милли оешма Якташлар җәмгыяте булдырыла. 1991 елның 28 июнендә тәүге конференция уза. Активисты собрались в Аталичное правление, активисты создали это общество. Мин вошел тогда депутатом Верховного Совета на Киде, членом правления. И вот Шулайтет Ирек Бекинин, основатель этого движения. Вот 28 июнде 30 жыл толды юбилей национальным культурным движением татар Мордовии. Тутан силарны бергене организации татарские. Безде и религиозные были, и светские, все, значит. А хазер их десятки. Күп было понятно, значит, это яхшада, күпке занимается и культурой, и религией. Якташлар җәмгыяте шактый эшләр башкара. 2005 елда Татар газетасы чыга башлауга ирешәләр. Моның өчен җәмгыятьнең ул вакыттагы рәисе Шамил Бикбаев 2 ел рәттән төрле урыннарга хатлар яза. Бездә хатым бар тоже, минеке, мен бик отчаянный булып, безгә радио бирегез, без и так далее. Күпникләр безгә атнасына 20 минут радио, 20 минут татар телендә радио сөйли. Атнасына беркин понедельлардан татар передачасы һәр атна бара татар телендә. Вот ул бер 20 ел тому назад китте. Газиз татарларым, сезгә дәшәм, алтыннарым, талантларым, сезне макты, гомерем буе кырылып бетте тамакларым. Татарларым, алып сатарларым, укымышлыларым, сез бит бал кыртлары кебек, эш атлары кебек тырышларым. Заманында Рәшидә Ипкаева Мордовия радиосында татарча чыгышлар да ясаган. Ә инде соңрак дуслык ансамбле оештыра. Бу хакта әле киләсе тапшыруларда сөйләрбез. Ярлыйбыз да, и биибез да, и эшлибез да. Мордовияда бар и телевидениеда татарча. Газетабыз да юлдаш бар. И радиобыз да бар. То есть без Россияның татарлары күрмибез монда Мордовия, чтобы безне күрмәсеннәр, алар безне күрәләр, беләләр, санашалар безне беләләр. В республике татарский язык преподается в школах. Большое количество, более 50 населенных пунктов с компактным проживанием татарского населения. Ну и, как вы знаете, в следующем году в Лямберском муниципальном районе в селе Аксеново будет праздноваться Всероссийский сельский сабантуй. Еще в советское время практически в каждых крупных селах сабантуй отмечался.
праздновали Сабантуй и на районном масштабе, а согласно указа главы Республики Мордовия, Сабантуй отмечается в качестве государственного праздника наряду с такими праздниками тоже государственными. Это Шумбрат, это Раскинь-Оск, это Акшекелу и День славянской культуры и письменности. 2006 елда Саранскида федераль Сабантуйда узган иде. Республикада 119 милләт вәкиле дус тату гомер кичерә. Шуларның 6%-ка якыны гына татар булса да, алар төрле өлкәләрдә эшли. Чиновниклар, спортчылар, эшмәкәрләр, татар әдәбияты тарихында зур эз калдырган язучылары да бар. Алар турында киләсе тапшыруларда сөйләрбез. Эльвира Хисметдинова, Татарлар, Саранск, Мордовия Республикасы. Бүген сезне Килем авылына чакырабыз. 2020 елгы җанисәп буенча биредә 797 кешенең яшәве мәгълүм. Әйтергә кирәк, Килем шактый данлыклы шәхесләрне биргән. Мисал өчен Россия дәүләт эшлеклесе, дипломат, ире алпавыт Кытлы Мөхәммәд Тәфкилев. Алгарак китсәк, мөгаллим, яңа әлифба авторы Имаметдин Сайфуллин. Инде бүгенге чорга килсәк, җырчы Филүс Кахировны атарга була. Авылның тарихы да бик бай. Тәфкилев мырзалар утары 1821 елда төзелгән таш мәчете генә дә ни тора. Шунысы мөһим, Килемдә әлеге мирасны күз карасыдай саклыйлар. Сюжетны карыйк. Менә ул Килем авылы. Иркен яши биредә халык. Хуҗалыклар зур, таралып урнашкан. Тарихы да шундый күләмле аның. Авыл белән танышуны да Килемнең беренчеләрдән булып уешкан Сәфәр урамыннан башладык. Шушы Сәфәр урамына 1721 елларына күчеп килгәннәр, яңа таулар дип атаганнар. Алар мишә татарлары килгәннәр башлап таулар ягыннан. Таулардагы мишә татарлары монда күчеп алып килгәннәр, күчеп шуннан соң яңа таулар дип атаганнар. Шушы урамның башында аркылыга таба урам сузылган булган. Шунда Мулла яры дип атаганнар. Беренче башта Мулла күчеп килгән, шуннан соң аның туганнары, якыннары күчеп килгәннәр. Аннан соң инде бу җирләребез Яушыптан Тифилевка күчкәннән соң инде шушы Сәфәр урыны Сәфәргали күчеп килә, үзенең туганнары, якыннары белән минем картәтәйләр, әтәләр дә шушы вакытта 1730 еллардан соң күчеп киләләр монда эшкә. Эшкә күчеп киләләр. Шушы 1730 еллардан бирле шушы урамда безнең нидән Касым ханлыгыннан килгән мишә татарлары катнаш, Казан татарлары, мишә татарлар катнашкан халык татарлар күчеп киләләр. Шушы урамда яшиләр инде. Сәфәр урамының ұшында беренче агач мәчет, мәдрәсә төзелә, шәкертләргә Татарстаннан гарәпләр килеп белем биргән тора-бара, авыл да зурая, икенче урам барлыкка килә. Казан артыннан Мөслим районыннан килгән татарлар төпләнә. Әле килде китте дигән исемле урамда бар. Анда Казаннан эшкә йөргән татарлар яшәгән. Әйтергә кирәк, Саланың Килем дип аталуында килде китте урамының йогынтысы зур булган. Килем ул безнең телдә әйткәндә Крем прибыль. Шушында килеп китеп акча эшләп йөргәннәр. Менә Казан астындагы халык килде китте урамы дип атала бит. Казан астыннан килгәннәр монда яз көне килгәннәр эшкә, көз көне киткәннәр мал төяп, икмәк төяп. Шушында Крем, Килем кая барасың? Килемгә эш хак алырга дигән сүз, шу Килем авыл исеме булып калган. Авыл электән үк бай яшәгән. Октябрь инкыйлабыннан соң күмәк хуҗалык төзелә. Ике колхоз төзелә, Идеш колхозы төзелә. Теге ягында, килде китте ягында, бу якта Мәҗит Гафури колхозы. Чөнки Мәҗит Гафуриның урамы була бездә. Мәҗит Гафури урамы атайлар, чөнки Мәҗит Гафуриның хатына танышкан кызы Зөһрә ханым Килем авылыныкы. Ул шунда килгән урамга Мәҗит Гафури исеме төзиләр. Аннан соң инде урам исеме генә түгел, колхоз исеме дә төзиләр, атайлар. Мәҗит Гафури исемендә колхоз була бу. 2004 елда колхозлар таркала, халык ятим калган кебек булды ди Мәхмүд хәзрәт. Шуңа да яшьләр хәзер читкә китү ягын карый. Ләкин өмет бар. Авылда дистәгә якын фермерлар, шулай ук мәктәп, балалар бакчасы, фельдшер-акушерлык пункты, кибетләр бар. Сала башында ерактан ук күренеп балкып утыручы мәчетләре генә ни тора. Мәхмүд Үлмәскулов анда имам вазифасын башкара. 1821 елда төзелгән таш мәчетне халыкка кайтару, торгызуга зур хезмәтен кертә ул. Гомумән, дингә якынлык аларның канында. Әтисе указлы мулла вазифасын башкарган. Беренче сыйныфка барганда мин инде гарәпчә укый белә идем дигән гәмәдәшебез. Армияда хезмәттән кайткач инде Бәләбәй техникум бетердем, авыл хуҗалыгы техникумын бетердем. Шуннан соң инде заводчы институтка кердем.
Аннан соң механическийны ташлап, бухгалтерская кірдім. Шоннан соң енді дин якынлашкач ирек бирелгәсен. Ислам институтын заочно бетердем Уфада. Хәзер мин имамлык 30 елдан артты инде. Иң беренче закон чыкканнан соң да мине җәлеп итә башладылар. Әтиемне алдылар Уфага, Талгат Таҗетдин. Анда 20 елдан артык мулла булып торды Тукай мәчетендә. Шуна мин анда әти урынына калдым монда. Менә шу 30 елдан артык мин хәзер шушы авылда, шушы сельсоветта, 6-7 авылда, районда, башка авылларда да шушы имам вазифасын башкарам, алхамдулилlah. Халык дәүләт ярдәме белән сафка баскан мәчет һәм авылның төп истәлекле урыны Тәвкилов морзалар утары турында без киләсе тапшыруларыбызда сөйләрбез. Гөлия Садыкова, Татарлар, Килем авылы, Башкортстан Республикасы. Томскиның Татар бистәсендә туып үскән антиквар Идрис Мөхетдинов шәһәр картасында булмаган йортларның йөзлекләре музейын ачарга хыяллана. Ул Мәүлекәй күле янында, аның йорты каршында урнашачак. Ә вакытлар узу белән бөтен Эуштинская урамы бу матурлык белән әйләндереп алыначак ди оста. 19 гасырда тәрәзәләрнең йөзлекләре йорттан да кыйбатрак булган, алар гаиләнең горурлыгы саналган ди героебыз. Хәзер Идриснең иске әйберләр белән тулы 3 гаражы бар, һәм аның коллекциясе һәр вакыт тулылана. Музейда тагын ниләр булачак? Бу хакта реставратор хезмәттәшләребезгә сөйләде. Идрис Мөхетдинов тарихны шулай ярата ки, борынгы әйберләр үзләре аны эзләп табып, бу кешебезгә яңа хуҗа булырга лаеклы дигән теләкләре бар кебек тәэсир туа. Нәрсә генә юк аның бу зур хуҗалыгында. Кайчандыр бирнәләр, бүләкләр сакланган сандыклар, данлыклы сыра кайнатучы Крюгерның заводыннан соңгы мишке. Тегендә 60 миллион лет назад мамонтлар йөргәннәр. Климат булган как в Крыму бездә. Менә прямо отпечатки. Бер доцент сөйләгән иде весь. Описание ясады ул ташларга. Что действительно шундый ташлар менә. Борынгы әйберләрне Идрис Мөхетдинов 5 яшеннән җыя башлаган. Хәзер алар 3 гаражда. Без бүген берсенә кирип карыйбыз. Балачакта иптәшләрем белән ташланган искиртарга кирип идәннәрен сибереп ала идек тә, борынгы әйберләрне кәштәгә урнаштырып, кызыксынучыларга күргәзмәләр ясый идек. 5 тиеннән билет сатып, экскурсиялар үткәрә идек ди антиквар. Железнодорожный вокзалда Томск-1 шунда эленеп торган. Монда была символика Николая II герб Российской империи. Тогда барельеф Николай II ныкы булган, шуны куркып, в советское время стерли. 100дән артык самавар, 1000 ярым дага, һәр әйбернең аңа ничек килеп эләккәне хакында хәтерли ул. Мен бу подкова инде күлдән табылган менә, күлдән. Карагыз, нигә мин шуны сөйлим? Бу подкова әле нинди эмблемасы, знак бар, кем ясаган. Вот. Потом үзе весь кап-кара, шу күлдә тегенди Нита, весь бетен материал, тимер, минер, весь чистарына, не ржавчий цветми. Безнең гаилә зур иде, әмма бай җиһазлар, бәллүр, төрле статуэткалар юк иде. Минем дә буларның барысында булдырасым килде. Ә бу чайка коллекциянең иң кыйммәтле экспонаты. Монда печләр, ике печ монда, менә монда пепельница, тегенди зур мотор пепельница. Вот, тарткан кешегә бу сагатлар. Монда приемник с автопоиском, включать итәсен, бу кнопканы нажимать итәсен, стрелкам тегендә монда йөгереп йөри. И даже полицейский рацияларны тота, бөтен нәрсәне тота. Тегендә остан караган идем, написано не вскрывать. Военный заводларда ясаганнар шундый приемникларны. Монда безнең приборлар тегенди американский машинадан сфотографировать итеп ясаганнар. Монда коробка автомат. Бер кнопкага нитәсен дә и китәсен. Басасың да и китәсен. Шундый әйбәт машина. Хәзер бу машинада мин инде туйлар йөритәм. Бөтен матур кызлар белгән малайларны. Алар прямо сиенеп шу машинага очередь басып, минен табып шулай урнаштыра басаларны йөритәм. Бүгенге көндә героебыз ачык һавада иске йөзлекләрдән күргәзмә ясарга хыял итә. Һәр йөзлектә аның хуҗасы турында мәгълүмат булачак, ди реставрацияләүче. Димәк, Татар бистәсенең тарихы халык хәтерендә яшәячәк. Томскидан Елена Сафюльна, Татарлар.
Свердловск өлкәсенең Красноуфим районы татарлары белән таныштыруыбызны дәвам иттерәбез. Моңа кадәр без Урта Бәйәк һәм Бәйәк Төз авыллары турында сөйләгән идек. Бүген 3нче сала Бәйәк Баш белән таныштырырбыз. Төзек һәм киң урамлы авылда мәдәнияткә гашык халык яши. Шул ук вакытта борчыган мәсьәләләре дә бар. Фельдшер-акушерлык пункты ябылган, мәктәптә татар теле укыту туктатылган. Айзат Шәймәрдәнов дәвам итә. Бәйәкбаш авылы исеменнән күренеп торганча, Бәйәк елгасының башында урнашкан татар авылы. Монда кул осталары, мәдәнияткә гашык кешеләр яши. Бу сакланып калган иң борынгы. Иң борынгы бу безнең картәниләрнеке әле. Без менә шундый иң элек вакытны берәмез җыйдык. Бу минем менә картәни Гөлзәмия картәниемнеке, әниемнең сөлгесе. Истәлеккә гомер буе әнием саклаган үзенең әниенең эшләгән эшләрен. Менә хәзер мин менә шундый клубта эшләгәч, менә шундый уникаль культура йортына бергәч, шундый уголок ясарга уй булгач, әниемә биреп кайтарды. Инде син сакларсың буларны дип. Буыннан буынга тапшырылган. Тапшырылган сөлгеләр булар. Бүгенге көндә чигү белән шөгыльләнүчеләр бармы? Бар, авылда барлар. Безнең Фатхиева Мисәйдә апа бик матур чигә. Бисер белән чигә. Хәзер бит яңарды. Мулина белән чигеп утырмыйлар. Бисер алмазная вышивка китте хәзер модага. Шундый эшләр белән булашалар. Фатима Байтулина бик матур тоже шундый эшләр эшли. Ансамбльгә йөри 5 кеше, 5 кызбыз, 5 хатын-кыз. Аннан безнең сольный артистлар бар. Фризонова Лариса Брониславовна рус телендә җырлый, и Мухлиев Радимир безнең татарча җырлый торган җегетебез бар. Пандемия генә авылның мәдәни тормышына бераз аяк чалган. Пандемия хәтле бик күңелле иде. День силалар уздырабыз, сабан туйларда катнашабыз. Үзебез быел сабан туйында алып бардык. Менә бездә булган сабан туйны беләсездер инде. Элегелектән бик монда халык дәртле булган, авыз гармоннарда уйнаганнар, баянистлар авылда бик күп булган. Мәдәни тормыш монда гелдә гөрләп барган инде. Пандемия вакытында. Пандемия вакытында азрак кына басылып торды. Сайлаулар алдыннан әле рөхсәт биргәндә, концерт куярга рөхсәт биргәндә, артистлар килде, менә шу зал тулык була торган. Кел тулык. Бәйәкбаш авылы зур түгел, якынча 100 кеше яши. Соңгы елларда яшьләр авылда калу ягын карамый, белгечләр дә җитми. Шунлыктан ФАП ишегендә йозаклар тора, мәктәптә ябык. Балалар күрше Урта Бәйәктә белем ала, ләкин анда татар телен укыту туктатылган. Моның нәтиҗәләре хакында безгә ветеран укытучы Галиябану Хәсәнова сөйләде. Балаларыбызга бигрәк аяныш. Мәктәптә дә менә 9нчы майларны кичәләр үткәргән вакытта рус телендә алып барылалар. Татар теле бөтенләй дә юк дип әйтергә була. Гореф-гадәтләребез онытылып бара. Монсы аяныш. Сез укытканда мәктәптә татар телендә укытасыз? Татар телендә, саф татар телендә. Башлангыч класста бөтенләй. Бөтен балалар, бөтен телләр. Менә хәзер урамда да балалар рус телендә сөйләшәләр. Нәрсә булып бетәр икән? Мәктәптә хотя бы атнасына 1-2 сәгать булса да, ана теле дәресе керсә, балалар нәрсәдер аңларлар иде. Галиябану Хәсәнова белән тулырак әңгәмәне киләсе чыгарылышларда күрсәтербез. Аның улы гаиләсе белән 6 ел элек Бәйәкбашка күчеп утырган. Алар озак еллар Сибир һәм Екатеринбургта яшәгән. Ләкин туган авылга кайтып нигездә үз эшләрен башлаганнар. Галиябану апаның килене Венера Хәсәнова сөйли. 2018 елны фермерские крестьянские хозяйства ачтык. Государственный программа буенча грант алдык 2 миллион. Аның без алдык сыер, кормозаготовительная техника. Хәзер эшләр шулай бара. Эшләр барамы? Бара. Табыш китерә, акча китерә? Китерә. Ничек эш эшлисез? Ирем, үзем, улым. Венера ханым укытучы булып эшли, ләкин үз авылы Урта Бәйәктә аңа урын булмаган. Шунлыктан ул моннан 15 километр ераклыкта урыс авылына барып укытырга мәҗбүр. Ә Бәйәктәге мәктәптә шәһәрдән килеп укыталар. Сәер хәлләр. Венера ханым Хәсәнова кебек кире үз авылларына кайтырга теләүчеләр кимеми. Бу Бәйәк үсешенә йогынты ясар дип өмет итәләр.
Файза Шаймарданов, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бу атнада сезгә тәкъдим итәсе сюжетларыбыз шулар иде. Хәзер без сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.